Selam dostlar, efirda Top Klip. Bugün bizde gadi tapşırı tugil. Yana 2017 yılının birinci tapşırı var. Hem elbette onun alıbarıcısı men Ayrat İlyasov. Yana yıl bayramları nişik ötdi, yal itib bulama. Siz yal itasizdir da ol. Emne studentlar bugünkü günde sessiya hazırlanıp yürüyorlar. Eydegiz bugün rezidentlarımız bilen de sessiya turunda söyleşi geldi. Alar imtihanlarını nişik tapşıraydılar iken. Şulay etip biz başlayız. Gittik. Top Klip tapşırının qagidələrini mindən yaxşıraq biləsiz. Bir rezidentimiz bilen sağbulaşabız. Klipni hit paradımızın kısalarında soňgy tapqar qarab gidik. Yerde turmuş olay kırılgan, Xuday babay bizge parlar jibergen. Uçraşsınlar, tabışsınlar, yaratışıp kavuşsunlar, Bəxtləri öz kolunda digen. Toy, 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 tərəzəngni açıp koy, Toy qıtı kirsin her bir öyge. Toy, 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 tileklerin aytıp koy, Yürekler tipsin мәңгі birge. Eydegiz Top Klipnin bugünkü premieraсын birgelep qarayık. Klip uşasa 13-20 номерine jırşının kodun yıllarga unutmağız.
Зинира белән Ризат Рамазановлар икесе дә Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетын тамамлаганнар. Зинира һәр вакыт имтиханнар алдыннан укып, ятлап йөри торган булган. Ә Ризат баш астына китап куеп йоклаудан кала бер әйбер дә эшләмәгән. Үз көчемә ышана идем ди ул. Аларның коды 193. Нәрсәші біз егіттер бүгін? Клубта бикле. Кіріп ятасы болар. Ерте күту, ерте баштан тұрасы ардырды. Не, Зинера қойтқан бет? Қойсы Зинера? Ғазим Мабыр қызы, жүршіға оқу Қазанда. Ерте хәтерлейім яны? Николап собайында отыра. Гитарың ол да киттік. Сан киттік? Исеңдәме, майының ул кишеләре. Таныштык без синең белән, истәме. Юл буенда үскән ак сиреннәр, эх, аның изләре. Бүләк иттең чәчәкләрен, истәме. Эх, янымда сине бар янымда. Күрәсеңме ирекәме сиреннәрне, чәчәктә быелда. Зата бара безне гомер буена. Кулыбызда кабат чәчәкләре, атлыйбыз бергәләп. Нинди рәхәт бәхетебез түгәрәк. Эх, янымда сине бар янымда. Сөю белән тулы күңелләр. Булган икән булганы бәхеткә. Без яраткан аппак сиреннәр. Эх, янымда сине бар янымда. Сөю белән тулы күңелләр. Булган икән булганы бәхеткә. Без яраткан аппак сиреннәр. Эх, янымда сине бар янымда. Сөю белән тулы күңелләр. Булган икән булганы бәхеткә. Без яраткан аппак сиреннәр. Эх, янымда сине бар янымда. Сөю белән тулы күңелләр. Булган икән булганы бәхеткә. Без яраткан аппак сиреннәр. Булган икән булганы бәхеткә. Без яраткан аппак сиреннәр. Без яраткан аппак сиреннәр. Шпаргалканы кызлар ясаса гына инде. Егетләр бит ул укымый да, шпаргалка да ясамый, имтихан тапшырырга гына бара. Безнең чакта шулай иде дип студент чакларын искә алды Илсаф абый. Ә үзе ул бер дә шпаргалкалар ясамаган. Алай да төн йокламый әзерләнә идем диде җырчы. Молодец, Илсаф абый. Студентларга үрнәк булырлык кеше икәнсең син.
yanğa minseyu kanatında. Dik yeşil otlar yana bäxit diline tava sima kaytar yollarımda. Şakırımlarını sanap şaba poyuz, kara şiller bilen uzaşa. Yazma şillerine karşı tarım, senin yanına kaydı barışa. Yazma şillerine karşı tarım, senin yanına kaydı barışa. Şillerden aşamalga tiksiyma senin yanğa minseyu kanatında. Dik yeşil otlar yana bäxit diline tava sima kaytar yıllarımda. Tatlı tuqtalışqa taba şaba poyuz mini utarda. Emedi bir senin mehabbeti azan yollarımı kıspardı. Emedi bir senin mehabbeti azan yollarımı kıspardı. Şillerden aşamalga tiksima senin yanğa minseyu kanatında. Dik yeşil otlar yana bäxit diline tava sima kaytar yollarımda. Şillerden yaşamalga tiksima senin yanğa minseyu kanatında. Dik yeşil otlar yana bäxit diline tava sima kaytar yollarımda. Dik yeşil otlar yana bäxit diline tava sima kaytar yollarımda. Диана Тажидинова шпаргалкаларга рәхмәтле. Төн йокламый имтиханнарга әзерләнеп, язып ята идем шуларны. Юкка булмаган кызыл диплом кисәдә дип елмайды Диана. Бар әйбернең дә үз вакыты бар ди җырчы. Менә хәзер шпаргалкалар язып та ятасың юк. Әйдәгез әле Диананың клибын бергәләп карап китик. Эх, Диана, нишләргә? Кирегез. Синең җырлар кешеләр өчен. Ә син кинесен клубка кебек халыкка якынрак булырга кирәк. Исәмесез таныш Ферналыш. Менә таныш бул. Муды, как тебе? Мударис. Да, Мударис. Ул режиссер. Баргыз авылга и нормально киен.
Денис Фердинандович айтты бит. Гафу ет, режиссер. Мин булмыйм, үземнең яраткан күлмәгемне кимәсәм. Ничек инде авылда шундый күлмәктә йөрергә ярамый? Кем инде клипны хәзер шулай төшерә? Селфи? Менә шунсы хәзер модны. Үзеңне дә ник белмисең син, күзләремнән күрмисең син, юригенә дип булса да төшемә кермисең син. Мәхәббәт күперләреннән парлаша матылыйк әле, сөюдән сүндермичә гомергә саклыйк әле. Мәхәббәт күперләреннән парлаша матылыйк әле, сөюдән сүндермичә гомергә саклыйк әле. Хыялымда сине йөртәм, кирәк түгел миңа бүтән. Канатланып йөрим күптән, көнне-төнне сине көтәм. Мәхәббәт күперләреннән парлаша батылыйк әле, сөюдән сүндермичә гомергә саклыйк әле. Мәхәббәт күперләреннән парлаша батылыйк әле, сөюдән сүндермичә гомергә саклыйк әле. Вот это я понимаю, современный подход. Мәхәббәт күперләреннән парлаша батылыйк әле, сөюдән сүндермичә гомергә саклыйк әле. Мәхәббәт күперләреннән парлаша батылыйк әле, сөюдән сүндермичә гомергә саклыйк әле. Сөюдән сүндермичә гомергә саклыйк әле. Гомергә саклыйк әле. Киләсе резервларыбыз ямле төркеме кызлары. Кыз кеше шпаргалка ясап тормый инде ул. Алар былай да акыллы булып туа дигән ди бит бер галим. Мин дә моны белән килешәм һәм ямле төркеме кызлары да шпаргалкалар ясап йөрмәгәннәрдер дип уйлыйм. Сандуғаш сайрап су ішә қызыл гүл арасынан. Сандуғаш сайрап су ішә қызыл гүл арасынан. Эх, жан, дусқайым, мен сандуғаш сені қоям. Сайрар едім янарыңда сені сағынған сайын. Эх, жан, дусқайым, мен сандуғаш сен қоям. Сайрар едім янарыңда сені сағынған сайын. Сайрар едім янарыңда сені сағынған сайын. Олар үсә, гүлләр үсә, Идел буяп туғайда. Сағынмас кешеләр булмас, сағынсаң да төзәйдә. Эх, жан, дусқайым, мин сандуғаш сен қоям. Сайрар
üçte beş oldu şak. Can kızkayım min sandığı sen koyan. Sayrar idim yanarımda seni sağımhan sayan. Can kızkayım min sandığı sen koyan. Sayrar idim yanarımda seni sağımhan sayan. Дилә Нигъмәтуллина калтыранып, ишек төбендә басып торучы студентлар рәтендә булган. Укып, ятлап килсәм дә курка идем. Имтихан вакытында сүз дә бетеп куя, башта эшләми башларга мөмкин бит ул, диде Дилә. Аның клибын ошатсагыз, тавышлар елларга онытмагыз. Барали, Синанды күзетелер. Көзгімнен инде бик күптен, йылмаюлар нуры китми. Йөрәк моңа тулып, гашык булып, тик син диеп яши. Мин кайнар кочагында, онытам барында, синең яныңа кыштай очам. Белсәң иде җаным, шундый сагынам, шундый яратам. Мин кайнар кочагында, онытам барында, синең яныңа кыштай очам. Белсәң иде җаным, шундый сагынам, шундый яратам. Сине сөйми мөмкин түгел, карашыңнан эреп төшәм. Бәхет касәсеннән әкрен генә тамчы-тамчы эчәм. Мин кайнар кочагында, онытам барында, синең яныңа кыштай очам. Белсәң иде җаным, шундый сагынам, шундый яратам. Мин кайнар кочагында, онытам барында, синең яныңа кыштай очам. Белсәң иде җаным, шундый сагынам, шундый яратам. Сөюең турында сорап, чәчәкләрнең таҗын өзмәм. Болай да билгеле, син минеке, беркемгә дә бирмәм. Мин кайнар кочагында, онытам барында, синең яныңа кыштай очам. Белсәң иде җаным, шундый сагынам, шундый яратам. Мин кайнар кочагында, онытам барында, синең
Абыйлы апалы кешеләргә рәхәт инде. Дәфтәреңне җыеп барасың да шуннан гына күчерәсең. Шпаргалкада язып торасы юк. Апаныкын гына аласың. Бер туган Ганиуллиналар гаиләсендә дә шулай булгандыр әле. Шулаймы, кызлар? Әлеге резидентларыбыз өчен тавышлар елларга онытмагыз. Хәлләрменең төрле хәлен алдан аңлаучыларым, сез минем туганнарым. Сызлауларым яраларын тоеп назлаучыларым, сез минем туганнарым. Чәчәкләрнең алларыдай татлы шикәр балларыдай, сез бар минем туганнарым, кадерле сез җаннарымдай. Гомерегез узын булсын, Идел елга суларыдай, булса туган шундай булсын, минем туганнарымдай. Эшләремнең киңәшләре, серләремнең сердәшләре, сез минем туганнарым. Шатлыкларымны күрүче, күңелемне үстерүче, сез минем туганнарым. Чәчәкләрнең алларыдай, татлы шикәр балларыдай, сез бар минем туганнарым, кадерле сез җаннарымдай. Гомерегез узын булсын, Идел елга суларыдай, булса туган шундай булсын, минем туганнарымдай. Бәйрәмнәрдә бергә булыйк, күрешеп, йөрешеп торыйк, аралар җылы торсын. Туганлык бердәмлегеннән, җаннарның бергәлегеннән, тормышлар матур булсын. Чәчәкләрнең алларыдай, татлы шикәр балларыдай, сез бар минем туганнарым, кадерле сез җаннарымдай. Гомерегез узын булсын, Идел елга суларыдай, булса туган шундай булсын, минем туганнарымдай. Булса туган шундай булсын, минем туганнарымдай. Сөмбел Билалова шпаргалкалар ясый торган булган, ләкин кулланмаган. Тотылырмын дип курыккан. Без шпаргалкаларны кулдан ясап интегә идек. Хәзерге яшьләр гаджетлардан гына күчереп бишле ала дип ризасызлык белдерде Сөмбел. Ярый әле укытучы түгел, берегезгә дә күчерергә ирек бирмәс иде. Сагыныдым дип Алласын
ышып кына. Әммине шушы шотлығымнан йөрримен ышып кына. Кара әле, кара миңа, яратып кына кара. Сизәсенме җанны кайын, мәхәббәткә югара. Кара әле, кара миңа, яратып кына кара. Сизәсенме җанны кайын, мәхәббәткә югара. Яннарымда булмаганда син һәр вакыт уемда. Син бит минем йөрәгемдә, сөю дигән җырымда. Кара әле, кара миңа, яратып кына кара. Сизәсенме җанны кайын, мәхәббәткә югара. Кара әле, кара миңа, яратып кына кара. Сизәсенме җанны кайын, мәхәббәткә югара. Син ул мине тормышымда бик бәхетле итүче. Минем белән зур юллардан бергә парлап үтүче. Кара әле, кара миңа, яратып кына кара. Сизәсенме җанны кайын, мәхәббәткә югара. Кара әле, кара миңа, яратып кына кара. Сизәсенме җанны кайын, мәхәббәткә югара. Кара әле, кара миңа. Кара әле, кара миңа. Кара әле, кара миңа, яратып кына кара. Сизәсенме җанны кайын, мәхәббәткә югара. Сизәсенме җанны кайын, мәхәббәткә югара. Мәхәббәткә югара. Лилия Мулыгалиева Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетын тамамлаган. Уку минем өчен икенче планда иде. Мин һәр вакыт гастрольләрдә йөрдем, төрле чыгышлар ясый идем. Ләкин сессиядан куркып имтиханнарга әзерләнә идем, диде Лилия. Шулай инде ул, гастрольләрдә йөргәндә автобуста шпаргалкалар ясап булмый бит, укырга туры килә. Бигрәк матур хатын кызның бәби көткәненә
Нишек жырын көйләргә Бәби көтәбез әле без Бәхет көтәбез әле Мәхәббәт җимеше безне Бәхетле итәрбез әле Бәби көтәбез әле біз Бәхет көтәбез әле Кызыбызны, улыбызны Бәхетле итәрбез әле Уңган тырыш ширләребез Яхшы әти булырлар Улым кызым өчен рәхмәт диеп кенә торырлар Яшигәле балаларның рәхәтен күреп кенә Улыбызны, кызыбызны кочаклап үбеп кенә Яшигәле яратышып, елмаеп көлеп кенә Әти-әни булуларының кадерен белеп кенә Яшигәле яратышып, елмаеп көлеп кенә Әти-әни булуларының кадерен белеп кенә Әти-әни булуларының кадерен белеп кенә Кадерен белеп кенә Кадерен белеп кенә Киләсе резидентыбыз Илнар Сабирҗанов. Җырчының Елмай әле җырын ошатасыз икән TMTV-ның рәсми төркеменә кереп яки 1320 номерына 203 кодын юлларга кирәк. Ә хәзер клипның үзен карыйк. Елмаюын әсир итәсеман Бар җир шарын, барлык галәмнең Син елмайсаң, җылы җилләр исер Иркәләрләр сыйпап чәчемне Әйдәле елмай, елмай, елмай әле Син елмайсаң, миңа бик күңелле Нурлы кояш назлап җылыткандай Шатландыр син бәгыркәем мине Әйдәле елмай, елмай, елмай әле Син елмайсаң, миңа бик күңелле Нурлы кояш назлап җылыткандай Шатландыр син бәгыркәем мине Күкне ярып, кошлар очкан чакта Дулкынлана диңгез сулары Гүя ярга хисләр ташып тора Искә алсам бергә чакларны Әйдәле елмай, елмай, елмай әле Син елмайсаң, миңа бик күңелле Нурлы кояш назлап җылыткандай Шатландыр син бәгыркәем мине Әйдәле елмай, елмай, елмай әле Син елмайсаң, миңа бик күңелле Нурлы кояш назлап җылыткандай Шатландыр син бәгыркәем мине Көннәр яшьлек узып бара Карамыйм мин узган елларга Алда юллар, алар үргә аша Син елмаеп чыксаң каршыма Әйдәле елмай, елмай, елмай әле Син елмайсаң, миңа бик күңелле Нурлы кояш назлап җылыткандай Шатландыр син бәгыркәем мине Әйдәле елмай, елмай, елмай әле Син елмайсаң, миңа бик күңелле Нурлы кояш назлап җылыткандай Шатландыр син бәгыркәем мине Әйдәле елмай, елмай, елмай әле Син елмайсаң, миңа бик күңелле
quyosh nazlab жылытқандай шатландырсын бәгеркәем мине Әйдәле елмай, елмай, елмай әле Син елмайсаң миңа бик күңелле Нурлы quyosh назлап жылытқандай шатландырсын бәгеркәем мине Нурлы quyosh назлап жылытқандай шатландырсын бәгеркәем мине Шатландырсын бәгеркәем мине Без укыган вакытта телефоннар, наушниклар юк иде. Сессиягә әзерләнгәндә шпаргалкалар язып маташа идек дип искә алды Рафаэл Латыпов. Андый гаджетлар булса, шулай гына күчерер идеңме әллә Рафаэл абый, Хәзер Рафаэл Латыповның клибын карап, 1320 номерына 202 кодын юллыйбыз. Bir yılmayıp qaradın nige Partayıp min gaşıkmır, gaşık üzüne Ömür ütse de, şallar tırse de Üzünü siyem, partlık gitse de Ömür ütse de, şallar tırse de Üzünü siyem, partlık gitse de Çeşlerime ak düşer Yılırken sayın Birge canım yeşikşer Ömrünün melin Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü süyem Vartlık gitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Partlık gitse de Turmuşumuzda bizim suyu yaltını Yep yeşerli günler Bakıp dügelme Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü süyem Vartlık gitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Partlık gitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Partlık gitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Partlık gitse de Рәссам җырчы һөнәренә белем алган кешеләргә авыррак инде билгеле. Ничек шпаргалка ясап булсын, рәсем ясап күрсәтергә кушсалар, әҗарларга әзерләнми барсаң, икелеңне көт тә тор. Шуңа күрә ышанам, Зарина Хасаншина сессиясенә гел әзерләнә торган булгандыр. Аның башкаруында мәхәббәт йолдызым җырын ошатасыз икән, тавышлар елларга онытмагыз дуслар.
күргәчтен ышандым, dünyada мәхәббәт барына. Ömrüm afı bik yarak, barası yollarımızın, yaktırtıp күңелен күкләрен, кабынды мәхәббәт йылдызым. Ömrüm afı bik yarak, barası yollarımızın, yaktırtıp күңелен күкләрен, кабынды мәхәббәт йылдызым. Мин сине гел эзләп йөргәнмен, төннәрен төшемдә күргәнмен, пышылдап дәшсәм дә исмеңне, бәхеттән сул кылды йөрәгем. Гомрем афыгы бик ярак, барасы юлларымызын, яктыртып күңелен күкләрен, кабынды мәхәббәт йылдызым. Гомрем афыгы бик ярак, барасы юлларымызын, яктыртып күңелен күкләрен, кабынды мәхәббәт йылдызым. Синле һәр мизгелем мәңгелек, кадерле тик синле көн-төнем. Гомергә яратып туя алмас мәхәббәт йылдызым син минем. Гомрем афыгы бик ярак, барасы юлларымызын, яктыртып күңелен күкләрен, кабынды мәхәббәт йылдызым. Гомрем афыгы бик ярак, барасы юлларымызын, яктыртып күңелен күкләрен, кабынды мәхәббәт йылдызым. Яктыртып күңелен күкләрен, кабынды мәхәббәт йылдызым. Рамил Хайретдиновның 2 югары белеме бар. Димәк, сәйси сүзен ул ешрак ишеткән. Берсе юрист һөнәрнеке, икенчесе нефть-газ белгечлеге буенча. Имтиханнарга әзерләнә идем, шпаргалкалар ясап, җафаланып торган юк иде дип сөйләде Рамил. Ә хәзер Рамил юристның клибын карап китик. Сезгә топ клип тапшыруның 3нче урынын яулаган җырчыны тәкъдим итәм. Борын заманда түгел, 21 гасырда яшәгән ди бер егет. Казан арты, Кырлайда ук дисезме? Юк шул, нәкъ Казан үзәгендә. Институтта укыганда ук, яшьтәшләреннән гыйлеме белән аерылып торган бу егет китаплар укырга яраткан. Әкият сөйләп йөрмәсә дә, әкиятләргә бик ышанучан булган. Әллә шугамы, әллә башка сәбәпләр аркасындамы, ул китапханәгә эшкә урнашкан. Киштәдәге бер китапны калдырмыйча, барысын да укып чыккан. Хәтта күбесен яттан да белгән. Көннәрнең берсендә ул әле моңарчы кулга алынмаган, китапханәдә бер исемлектә дә булмаган китапка тап була. Сәйер китап булып чыга ул. Укып та, карап та булмый. Ләкин белем йортларын югары билгеләр белән тамамлаган егет җаен тиз таба. Аның эчтәлеген белү өчен бу әкияттә яшәп карарга кирәк икән. Ә анда яшәүләре бик рәхәт.
nazına türünü məhəbbət kütkənləri Məhəbbətin tab almışa var gümür itkenleri Var şulusları var rələ Dünya kimge tar rələ Mal mülkəti bunları bulsa yaşav kişi var rələ Var şulusları var rələ Dünya kimge tar rələ Mal mülkəti bunları bulsa yaşav kişi var rələ O ersiz yigitni işitmezden zindanğa atığız. Yep yaş geliş yalğızgına Dünyanı kütkenleri Məhəbbətin tatmışa dünyadan kitkenleri Var şulusları var rələ Dünya kimge tar rələ Mal mülkəti bunları bulsa yaşav kişi var rələ Var şulusları var rələ Dünya kimge tar rələ Mal mülkəti bunları bulsa yaşav kişi var rələ Eğer de birer tılsım bilen meni şok kıttıralsan, kızımni sana verem. Patşadan mındı emir alıp, yigit kafaga düşe. Ekiyet bit bu deyip, özün tınışlandırıp da qarı. Şulay bulup çığa da, mında nersegine işlesen de, barısı da kuldan kile bit. Köngülü özüne urun taba almışa, patşa kızın sağına. Taң attığına degende, başına bir uy kile. Söylep giteyim mi? Yok, toktali. Öz gözleriniz bilen körüp kalığız. Anları bulmağanını söyleme deyip, tinkege diyersiz. Valla bulur var da bulur məhəbbət tabılır mı? Məhəbbətsiz bu dünyada yaşav rahat bulur mu? Var şulusları var rələ, dünya kimge tar rələ Mal mülkəti bunları bulsa yaşav kişi var rələ Var şulusları var rələ, dünya kimge tar rələ Mal mülkəti bunları bulsa yaşav kişi var rələ Hoppa! Var şulusları var rələ, dünya kimge tar rələ Mal mülkəti bunları bulsa yaşav kişi var rələ Var şulusları var rələ, dünya kimge tar rələ Mal mülkəti bunları bulsa yaşav kişi var rələ Mal mülkəti bunları bulsa yaşav kişi var rələ Mal mülkəti bunları bulsa yaşav kişi var rələ Bunları bulsa yaşav kişi var rələ Çolpan Yusupova бар imtihanlarga da ciddi qaragan. Nıq әзерләнәйдем, tünün yoklamay укыйдым diyor. Çolpan мәктәпне de altın medalga tamamlagan muzika fakulteti diplomu, юристлык дипломы da kızıl төстә аның. Шибәр генә түгел, белемле җырчыбызның коды 201. Көмеш медаль иясен алкышлар белән каршы алабыз.
Adi bata şeşekler üzüdün üzügen şeşkeler şiň dillerinde koydur eldik kütken ümitler sündeler inede sündeler inede koydur eldik kütken ümitler sündeler inede sündeler inede Lila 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 Şingen şeşekler Qabatı terilir Qaytu haberi Sinden kilgeçte Kütken ümitler Qabatı yanları Sine gürgeçte Sine gürgeçte Kütken ümitler Qabatı yanları Sizini gürgeçte Sizini gürgeçte Sizini gürgeçte Sizini gürgeçte Ли Шамсина 10-нчы сыйныфта гына укый. Сессия кебек сүз аңа әле таныш түгел. Шпаргалкаларның нәрсә икәнен ул инде белә. Контрольный зачетларга әзерләнгәндә шпаргалкалар язам. Язганда үзеннән үзе истә кала. Шуңа күрә шпаргалкаларның кирәге дә калмый диде Лия. Һәм ниһаять беренче баскычка да менеп җиттек. Каршы алыгыз хит парадыбызның абсолют лидеры. Тавышын ерек назыла миңа нурлы кояш күзләрең өлешемә тигән көмеш болдай татлы сүзләрең сине уйлыйм мин көмешем бит син бәгырем син бәгырем бергә булыйк сине уйлап янам мин сине уйлыйм мин сине уйлап янам мин сине уйлыйм мин сине уйлап янам мин сине уйлыйм мин сине уйлап янам мин Koyımda tilekte Sevimli yoğaltmamın saklarmın Min yürekte Sine uylayım Kömeşim bitsin Bäğerimsin Bäğerim Birge bulayık Sine uylap Yanam min Sine uylayım min Sine uylap yanam min Sine uylayım min Sine
Резидентларыбыз белән таныштырдым, матур клиплар күрсәттем. Хәзер инде таралышсакта була, ләкин озакка түгел. Эшләрегезне бетерегез дә кире ТМТV каналын карарга җыелыгыз. Бездә һәр вакыт күңелле. Бүгенгә мин Айрат Ильясов сезнең белән саубуллашам. Тагын бер атнадан очрашырбыз. Каникулларыгыз ТМТV белән үтсен. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.